Өфөләге Михаил Нестеров исемендәге Башкорт дәүләт художество музееның иҗат күргәзмә залында Башкортстандың атказанган рәссамы, Рәсәй рәссамнары союзы агзаһы Раушания Бәдретдинованың тормыш хроникаһы дип исемләнгән күргәзмәһе асылды. Рәсем һәм графика техникаларында төшерелгән иҗади эшләр менән безнең иҗади төркемдә танышты. Хәбәрсебез Гөлназ Хайбуллина дәвам итә. За все, за мутную зарю, за хлеб, за соль, тепло родного крова. Гаиләләге мөнәсәбәттәр, буындар бәйләнеше, ватанга һөю. Башкортстандың атказанган рәссамы Раушания Бәдретдинова картиналарында мәңгелек төшенсәләр һалынган. Тормыш хроникаһы дип исемләнгән иҗади эшенең дә күргәзмә атамаһы дип алынуы осраклы түгел. Табыл картинаһында авторның тормыш һәм иҗат юлы кинотаҫма образы буларак сагылыш тапкан. Һәр кадрда гомер балкышы. Бу выставкага кирде где-то 150 картина, 37 картина ул минем мәктәптә, еще художественный школада төшерелгән картиналар кирделәр. Мин ничек өйрәнә башлаганда, ничек төшерергә, ничек реализм турында инде, аннан соң китте импрессионизм дип әйтәләр художниклар. Үзенчә мин эзләдем инде үземне дип әйтә алам. Сәнгать һөючеләр авторның ватан һаксыларына һәм әсәлеккә арналган иҗади эшләре менән таныша алды. Үҙеңә юл, яктылык һәм күләгә, бәхет вибрацияһы картиналар сериялары тәкъдим ителде. Күргәзмәне асу тантанаһында Раушания Бәдретдинованың иҗатташ дуҫтары, ата-әсәһе, якындары катнашты. Һәр кем рәссамдың талантына һоҡланыу һүҙҙәрен еткерҙе. Мин аны ауылдан, Стәрбаш район яшган ауылынан алып килдем Ишембайга. Как раз школа искусств ачылган заманнарда, 80-нче елларда. Дөрес эшләгәнмен дип уйлыйм инде. Менә хәзер шуның шатлыгын бергә уртаклашып йөрибез. Мөхәббәт, өмет, ышаныс, ихласлык, баһалай һәм кабул итә белү. Автор иҗади эшләрендә кеше хистәрен һәм сифаттарын да күрһәтергә тырышкан. Шулай ук экспозициялә мәктәп һәм студент елдарында төшерелгән автопортреттар, пейзаж, натюрморттар да бар. Монда акварельдә, ябай каләмдә, литографияла, майлы буяуларда, гуаш, нинди генә акрил, темпера, нинди генә техникалар юк. Ул барыһында камил рәвештә Раушания куллана, әлбиттә. Һәм темалар, менә минең артта күреп торагыз нинди тәрән темалар, дөньяви, хәтта фәлсәфәви темаларга ул кагыла. Һәр кеше шундый ниндидер үзенең биографиясында шундый һынаулар аша үтә, һәм менә Раушания үзенең иҗатында шул һәр һынауды минеңсә күрһәтергә тырыша һәм күрһәтә ала. Раушания Бәдретдинова хәйрия проекттарында әүдем катнаша. Һәләтле балаларҙы үҫтереүгә йүнәлтелгән төрлө фондтар менән хеҙмәттәшлек итә. Ҡәләмдәштәре лә уның ижади эштәре күңелдәрҙе дауалаусы көскә эйә булыуын билдәләй. Гөлназ Хайбуллина, Шамил Кәримов,